Минталип Миңнеханов тумышы белән Кәкре Атаудан. Авто шәһәрдә 40 еллап яши. Тукай районында крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе, бердәмлек кооперативы, район фермерлары ассоциациясе рәисе. Исеме республика күләмендә танылган. 355 гектар мәйданда үстерелгән сортлы бәрәңге яшелчә белән район мәктәпләрен генә түгел, республика шифаханәләрен дә тәэмин итә. Туган ягының чын патриоты, авылдашлары аның даими ярдәмен тоя. Бөек Ватан сугышыннан кайтып авылны торгызуга зур өлеш кертүчеләр хөрмәтенә һәйкәл салдыру гына да ни тора. Bir-birimizga ihtiramlı bulup, bir-birimizga yardımlı bulup şulay birge yaşarga nasip bulsun. Biz bu işni şulay birgelep devam ettik. Мәдәният сарайы залында Йоршаллы шәһәре оешуының шишмә башында торучы урта буын вәкилләре. Сәхнәдә авто кала мәдәниятен үстерүгә дә өлеш кертүче райондашларыбыз. Югары Нурлаттан гармунчы Җәүдәт Сафин, Шулпанлы Мулла Нур Мустафин һәм башкалар. Нурлат сандугачы Фәүзия Кәлимуллина, республикада икенче Шаляпин буларак танылып баручы Рөстәм Насыйбуллин чыгышлары очрашуны тагын да кызыклы һәм җылы итте. Фума кызы Минияне дә зал алкышларга күмде. Аның туган авылыннан чыгып китүенә 4 дистә елдан артык. Башка тармакта эшләсә дә сәхнә белән дуслыгы күптәннән икән. Шәһәрне яратып яшибез, шул концертларда катнашабыз, һәр вакыт шакралар күңелле итеп яшибез. Тамашачылар Нурлат делегациясында җылы каршы алдылар. Бүләккә Нурлат икмәге 3 милләтнең дуслыгын чагылдыручы сувенир һәм район башлыгы исеменнән котлаулар. Чтобы мы с вами встречались из года в год. И также мы ждем вас на нашей малой родине. Шарада шәһәр тарихында эзле мәрхүм Ирек Ишкинеев, Рәис Биляев, Нургаяз Салахов, бүген каланы данлаучы яңа әмзә егете Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, ире төзелеш компаниясе җитәкчесе Марсель Мингалимов, шәһәр советы депутаты, Жыл энергия сервис җитәкчесе Әхәт Галәветдинов һәм башкалар адресына байтак мактау сүзләре яңгырады. Нурлат язучысы Илдус Диндаровның Минталип Миңнеханов турында китабын презентацияләү, Нурлат якташлыгының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Мифтахов чыгышы программага кергәннәрнең берничәсе шулар иде. Иң төп тема Чаллы бүлеге җитәкчесен сайлау булды. Нурлатлар бердәм булып Әхәт Галәветдинов өчен тавыш бирде. Без бит барыбызда үзебезнең Нурлат районына чыккан кешеләр үзебезне тарта, безне үзебезнең якларга Оларны монда үзебезнең Чаллы шәһәрендә күргәч инде тагы шатланабыз. Бергәләп менә эшләр эшлибез инде. Оларны менә берләштерергә дип инде менә. Соңгы еллардагы беренче очрашу өчен берләшү рухында узды да. Күчетканлы авылында туган 48 ел Чаллыда гомер кичерүче 83 яшьлек Әминә әбидә кичәне бик ошаткан булып чыкты. Бик ушады. Очень даже понравилось, очень хорошо, очень весело было, молодцы. Шулпанлылар исә кичәдән соң да озак аерылыша алмадылар. Без монда килдекне Чаллыда торучы, үзебезнең Нурлаттан килгән Чулпан авылдан барыгызга да бик зур рәхмәт. Шора Нурлат Чаллы арасын якынайтты, димәк алга таба очрашулар да еш аермагайын. Резида Кинеева, Тимур Новиков, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.